Biz çeşekler aşağı tapşırırga diyiş debit sina selamni. Yıl boyuna tik bir güne tapqır. Күрәсең син Тукай аларны. Шыбыклы мәктәбе укучысы Нәфис ustası Зилия Рамазанова район чараларында еш катнаша. Тукай туган көнен билгеләп үтү чарасын исә көтеп ала. Чөнки ул Тукай иҗатын ярата. Тукай шигырьләрен укыгач инде минем кәйфләрем күтәрелә һәм мин ничектер дөньяга һәм табигатькә бүтәнчә карый башлыйм. 26 апрельдә татар халкы бөек шагыйрь Гапла Тукайның туган көнен билгеләп үтә. Бүген энергетик мәдәният сарае каршындагы мәйданда Тукайга багышлап тематик чара үтте. Ул Тукай безнең күңелләрдә, телләрдә шигырь астында узды. Анда шәһәр һәм район мәктәпләре, татар гимназиясе, балалар бакчаларыннан малай кызлар катнашты. Әйләнәңдә гөлләр, сүзен гүя, шулар әйтә күңелләр. Туган көнең белән тигән сыман, елмаялар кебек бу гөлләр. Кемнәрдер Тукай шигырьләрен сөйли, кемнәрдер җырлый, бирешләре Тукай шигырьләрен сәхнәләштереп күрсәтә. Әйтешәләр бер-берсенә, син тот, мин тот. Сары Çeşeyte sarığa düşsün kışlırık. Кичәнең башыннан ахырына кадәр телләр бердәмлегенә, халыклар дуслыгына данҗырланды. Мечты сбылись. Гляди. Вот я взрослый, сам себе владыка. Кичә Тукайның туган тел җыры белән тәмамланды. Резима Кашапова, Ангелина Санникова, Зей хәбәрләре.